йөзеңне ачып җибәрә. 2022 ел тормышындагы иң зур хыялымның берсе тормышка ашу белән истә калачак ди Фәнилә Әкбәрова. Ул 3 бала әнисе гаиләләрендә ирегенә эшләгән. Март айында Фәнилә аз керемле гаиләләргә ярдәм итү максатыннан гамәлгә кертелгән социаль контракттан файдаланып үз эшен башлап җибәрә. Хәзер райондагы гүзәл затлар чәч ясатырга һәм бизәнергә аның студиясенә киләләр. Иң беренче алар миннән сорадылар инде гаиләмнең доходларын. Һәм шушы доходлар белән инде мин аларга килеп, ярдәм сорап, бизнес план белән килеп, алар миңа 1-2 атна эчендә ярдәм кулын суздылар. Хыялымны тормышка ашырырга ярдәм иттеләр. Дәүләт тарафыннан күрсәтелгән ярдәм 150 мең сум. Бу акчага студияләренә ремонт ясыйлар, кирәкле җиһазлар сатып алалар. Хәзер исә Фәнилә башка хыял белән янып яши. Эшен тагын да киңрәк җәелдереп җибәреп, матурлык салонын ачарга тели. Пока студия итеп кенә ачтык инде, киләчәктә бәлки әле озакта тормас, бәлки шушы быел ук эчендә хыялларыбыз тормышка ашып, зураеп та китәрбез. Минем белән берлектә каш ясаучы кызым бар һәм маникюр ясаучы кызым бар. Аларның да Аллага шөкер кешеләре бар, эшләп торабыз, гөрләп торабыз. Узган ел районда үз мәшгульлекне оештыруга юнәлдерелгән 125 социаль контракт төзелә. Шуның 86% уңай нәтиҗәләр күрсәткән. Кешеләр үз эшләрен башлап, керемнәрен арттыралар. Тегүче, чәч тараш булып эшләүчеләр, төзелеш башлауга акча алучылар күбәйгән. Социаль контрактларның 89-ы эшкә урнашуга юнәлдерелгән, 20-се үз мәшгульлек булдыруга, 2-се шәхси ярдәмче хуҗалык үстерүгә һәм 14-те башка чараларга юнәлдерелгән социаль контрактлар. Татарстан буенча исә узган ел 7 меңнән артык социаль контракт төзелгән. Ул республика буенча 16 меңнән артык кешене эшли итә. Бөтен социаль контрактлар арасында күбесенчә алар эш урынын табу өчен яңа һөнәр бирүгә кагылган һәм инде кешегә ниндидер яңа эш урынын табу өчен аны без укытабыз социаль контракт буенча һәм ун эшкә урнаштырып үзенең керемен тагын да күтәрә ала. Узган ел социаль контракт нигезендә һәр кемгә 150 мең сум акча бүлеп бирелгән булса, быелдан бу сумма 350 меңгә җитәчәк. Инзилә Хөсәенова, Алмаз Зыйдинов, Яңа Гасыр каналы.